Кәҗүл читек әсәреннән өзек. Рәбигә нәнигенә читекләрен кочаклаган да, кулы белән сыйпап сөя, битенә китерә, үбә, тиле. Әти, миңа читек алып кайттыңмы? Кайттым, угылым, кайттым. Әнисе Ахмадулланың саплы калачын бир әле. Саплы калаш, әлләлики кызыкый. Мин Рәбигәне кызыктырам. Синең саплы калачың юк. Минем читегем бар. Минем дә читегем бар. Әти, читегем кая? Кәҗә Вәлинең килененең угылы кызамык чыгарган икән. Угылым, ул сиңа дигәне ураза гәетенә генә өлгертәм дидем. Анан Миңлесәхип апаларның кадаларыннан гына алдым. Мулла абыйга. Кая әле Фәхрулла, Әхмәдулла читеген бир әле. Зур булмаса ярар иде, угылым. Абый килемсерәде. Мин. Юк, булмый. Минем нәнигенә читегем була. Нәнигенә. Әти, кәҗүлме? Кәҗүл, угылым. Менә читек. Бу читек бөтенләй башка. Аның олтаны да кып-кызыл. Битекләре, балтыры да тулкынланып тора. Ләкин ул ниндидер соң Кәҗә Вәлинең килененең угылы кызамык чыгарган. Я ки, угылым, зур булмаса. Зур булса, Мулла абыйга бирерсең. Читекнең эченә тәпиләремне тыгам. Аның төбенә аягым барып итми. Тирә-юньнәрендә минем балтыларым, чартыларым кысылып, кочакланып тормый. Тор, угылым, тор, бисмилла. Я, тор.